Жамағат, ассаламағалейкумдар. Мен бит қашанда болса өз влогымны кафе белән башлап җибәрергә тиешем дейме. Менә аның көне килеп җитте, кафе белән башлап җибәрәбез. Ләкин аның да сәбәбе бар. Бик бер шәп кешенең бүген тулган көне. Кем дип уйлыйсыз микән? Илназ Гәрәев. А я думал, сова. Белмисез менә? Илгәрәй. Илгәрәйнең бүген 35 яшьлек юбилее. Бүген дип инде бүген безнең 28-е, белмәм 28 үткәрәм икән ул аның көнендә үк мәллә инде туган көне уздымы, менә хәзер уздырырга булды микән? Белмибез. Юк, миңа оят түгел. Туган көненең датасын белү миңа оят түгел. Мин үземнең туган көнемне дигән кайбер чакта онытып җибәрәм дигәндә, монда эшләп мин аны хәтерләргә тиеш. 35 яшь нормаль дата. Киттек, керәбез. Исламов бар дисез индеме? Бик зур рәхмәт. Бар, Исламов. Ярый, рәхмәт. Ага. Киттек. Илгәрәйнең туган көне белән котларга. Әзерлекләр бара. Мен туган көне котларга килдем белән. Кахва, бакалы, шәкә берне. Туган көн, хөрмәт белән. Миңа юк ни кофе? Ишеп җибәрәсең? Юк, мин. 35 градуслык. Йоу. Илгәрәй. Монда инде бездән тамашачысы бутлар. Так, нинди җырлар башкара микән ул? Июнь oldu oyunlarım. Сәміз. Туған күн белән котлыйсыз мы? Илгәрәй дус туган көннәр белән бәхет шатлык исәнлек саулык. Ярый. Шул да җитә. Рәтиңне котлый инде. 35 яшь тулды бит, име? 36 тулды бүген. 36 тулды менә. Узган елгы концерт инде бу. Шуны вазгыят аркасында инде монда күчәргә булды. Кара әле, менә бәләкәй чакта сиңа бәлкем башка исем дә кушмакчылар иде, бармы андый исем? Илназдан тыш. Рамазан булырга тиеш инде. Рамазан? Рамгәрәй инде, эме булыр инде. Рамгәрәй. Тагын бер исем ошыйдыр сиңа. Илгәрәй. Менә инде хәл бит. Кире кага булмый инде. Шул гына сорау иде. Булай без сине тамашачылар белән узган туган көн белән тәбрик итәбез. Чын күңелдән, ихластан. Рәхмәт, брат. Әткәс аңа 36. Фактика. Но тәҗрибәле. Күзәткән вакытта тамашачыны күзәткән вакытта сәмсез менә үзеннән үзе килеп чыкты шулай интервью алырга дип килделәр. Әйе, кызлар. Журналистлар, курсталкыз. Ишетеләмисең анда? Шукрулар. Ярый. Кайсы җырларын яратып тыңлыйсыз? Анда бармы? Әти турында җыр бар аны, әйе. Шулар белеп булсын. Әйе. Һәм менә мин яңа гына монда сәхнәдә кергәч тә кайын турында ни бер шигырен укыдым, анда җыры бар инде, менә шул җыры ошады. Өем алды бикләр ямлы минем, үсәмдә ике ак кайын. Бала чагым искә төшә һаман шул кайыннарны күргән саен. Сәлам, брат. Братны не помять. Менә шулай. Нәрсәгә дип килдең монда? Илфат эшли, коллегалар эшли. Давай котла тизгенә генә. Котла тизгенә генә. Котла бер-ике сүз белән. Әйе. Котлыйм сине. Ике сүз белән генә дидең бит. Ике сүз. Рәхмәт. Шөкер, юк, иҗатын хөрмәт итәм, үзем дә хөрмәт итәм. Дуслар дип әйтеп була инде.
Mediyasına kelgan hurmatga deb bir-biringizga kuchli olqishlar berib olingizlar. Понеслись. 5, 6 и...